3, 2, 1. Bir тимәгә басу белән барда сәгать кебек эшләсен өчен акыл, белем һәм тәҗрибә кирәк. Форум ачылышында шушы фикер ассызыкланды. Ул цифрлы технологиялар үсеше буенча Россиядә елның төп вакыйгасы дип белгечләр. Рөстәм Миннеханов бу чараның зур әһәмиятен билгеләп үтте. Казань Digital Week проводится третий раз. В условиях санкционных ограничений он приобретает особое значение. Мероприятия будут направлены на решение задач научно-технического суверенитета страны, в том числе разработки и внедрения отечественного программного обеспечения, технологического лидерства, защиты данных и подготовки высококвалифицированных специалистов. Digital Skills – это не просто чемпионат в этом году очередной, четвертый. Бу 4-нче Digital Skills чемпионаты гына түгел. Әлегә кадәр бу тармактагы эшләнмәләр чит илнеке иде. Хәзер осталыгыбызны саклап калып, аларны нигездә үзебездә булдырырга телибез. Добро пожаловать на форум. Казан Экспо күргәзмәләр залында кунакларны менә бу робот сәламли. Ул Пермдә эшләнгән. Бирдә 200-дән артык цифрлы проект тәкъдим ителә. Алар һәммәсе дә Россиянеке. Заманча технологияләр турында Рөстәм Миннехановка сөйлиләр. Акыллы домофон президент игътибарын аеруча җәлеп итте. Да, домофон. То есть, когда, если ЗОС идет, 112 вызывается, и оператор там видит конкретно, что происходит. Казан Экспо күргәзмәләрнең берсендә без менә шундый үзенчәлекле күренешкә юлыктык. Ул медицина белән бәйле. Бу иң беренче чиратта хастаханәләрдә чиратларны юк итү максатыннан шулай уйлап табылган. Дөрес, ул әле Татарстанда әлегә гамәлдә түгел. Аның төп мәгънәсе шунда. Пациент табиб янына кергәч үк, шунда ук менә шулай анализны бирә һәм инде башка кабинетларда йөреп, зур чиратларда вакытны уздырмас өчен санаулы минутлар эчендә канның гомуми анализы ачыклана, шунда ул компьютерга төгәл мәгълүмат булып килеп тә җитә. Бу усул ярдәмендә кан анализы махсус торба аша лабораториягә килә һәм шунда тикшерелә. Әлеге яңа алымны Мәскәүдә кулланалар инде. Результатны бик тиз кабул итеп алалар. Лаборант анализны ясый да кире җибәрә. Пневмопочваны кую тоже бик җиңел. Элекке вакытта кебек трубалар, киң трубалар кирәкми. Күргәзмәдәге иң зур экспонат менә бу КамАЗ Юпитер. Ул пилотсыз йөри торган йөк машинасы. Программа ярдәмендә мөстәкыйль рәвештә кая кирәк шунда бара. Оператор читтән торып кына идарә итә. Можно смотреть любой канал. Менә кесә телефоны өчен яңа кушымта. Аның ярдәмендә ТНВ, ТНВ Планета, Шаян ТВ һәм башка каналларны шулай ук Татарстандагы радиоларында тыңлап була. Бу Татарстан журналистлар берлеге һәм Татмедиа агентлыгының уртак проекты. Удобно в одном месте. Бу бик тә уңайлы һәм тиз. Барсы да бер урында. Телефон ярдәмендә керәсең һәм теләгәнен сайлап карыйсың. Нужный необходимый телеканал. Заманча технологияләр милли гореф-гадәтләрне саклап калуда да кулланыла. Татарстандагы Туган батыр дип аталучы әкияти герой проекты яңа кушымтада эшли башлаячак. Безнең традицияларны сакларга кирәк. Без яшьләргә, балачагаларга ул безнең супергерой белсеннәр. Шурали белсеннәр, Суанасы белсеннәр. Алар хәзер үскәндә Микки Маусны беләләр, Халкны беләләр, Человек-паукны беләләр, а безнең геройларны белмиләр. Вот безнең цель и задача ясарга шулай белсеннәр безнең супергеройларны. Халыкара форум 3 көн дәвам итә. Шул вакыт эчендә 30 меңнән артык кеше онлайн рәвештә һәм бирегә килеп тәҗрибә уртаклаша ала. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.